Бүгінгі шартларда зур сәуде өзәкләренә һәм кафе-рестораннарга барганда үзең белән акчагына түгел, коронавирусқа каршы прививка ясату турында махсус QR-код та кирәк. Без әлеге системаның бүген эшләвен тикшереп карарга булдык. Исәнмесез? Исәнмесез. Бездә QR-код белән кертәләр. Әйе, рәхмәт итегез. Кай чакта ялган QR-код белән кергә теләүчеләр дә очрый диләр, тик документ белән ул тәңгәл килми. QR-кодны тикшерәбез һәм инде аларның данлары чыга. Анда туган елы һәм инде кешенең исем фамилиясының беренче хәрефләре. Вот, әгәр дә кеше ялганлы икән, ул уж дата рождениесен әйткәндә инде, тотылга башлый. Ішкі эшләр органнарында белдергәнчә, ел башыннан Татарстанда ялган прививка сертификатлары QR-кодлар ясау буенча 41 очрак ачыкланган, 38 җинаять эше кузгатканнар. Җәмәгать урыннарына керүче кешеләрнең QR-кодларын бөтен җирдә дә диккать белән карамыйлар ди тәртип сакчылары. Республикада әлеге таләпне үтәмәүнең 11 очрагы ачыкланган. Балтач районындагы ресторанга кергәндә кешеләрнең QR-кодлары булу-булмавын тикшермәгәннәр, ягъни таләпләр үтәлми. Буадагы сәүдә үзәкләренең берсендә дә шәхси эшмәкәр гражданнарның QR-кодларын тикшереп тормаган. QR-код тикшерү белән бәйле кагыйдә бузулар буенча беренче судлар башланды. Бер юридик затка 150 000 сум штраф салынган. Менә ул Сибир трактындагы кафе. У нас выручки упали на 80%. Безнең керем 80%-ка кимеде. Менә күрәсез бит, бер кеше дә ашарга йөрми. Керүчеләр булса да QR-кодлар сорагач кире борылып китәләр. Разворачиваются, уходят. Моннан тыш 11 октябрьдән 65 яшьтән улрак кешеләргә ихтыяҗ булмаганда урамга чыгып йөрмәскә киңәш итәләр. Бу таләп үтәләме соң? Ярамый дип кирәккә чыгасың инде. Кирәккә. Менә базарга килдем. Базарга килдем, әйберләр алырга, фруктларга. Иртәгә юбилеем минем, 80 тула. Бер кая бармыйм, менә шушы продуктларга, мин будонда торам. Менә шулай продуктка гына кирип чыгам, бер кая бармыйм. Һава суларга, потому что җөрәк белән тоже һавага да җөргә кирәк. Исегезгә төшәбез, 65 яшьтән улрак кешеләргә үзләре яшәгән йорт янындагы кибеткә, хастаханәгә, вакцина кадату пунктына барырга, яки мәчене урамга алып чыгарга рөхсәт ителә. Илдар Сафиуллин, Марат Зайдуллин, Яңа Гасыр каналы.